Сәламәтлеге чикле балалар балаларның Могҗиза студиясе проектларына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар: Фәнис Наил улы Мөсәгыйтов, Кәрим Тинчурин театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Зөфәр Назыйм улы Харисов, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Могҗиза студиясе укытучысы, Альбина Фәрит кызы Сәлимгәрәева, Во благо вместе инициатив төркем җитәкчесе, һәм шулай ук Имамиев Анель Алмаз улы, Могҗиза студиясе актеры. Спикерларга сүз биргәнче, башта видео карап узыйк. Нәрсә? Безнең шунда утыруны телисеңме? Әй, син, имгән, егетләр, тыймагыз үзен, әйдә! Әни! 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 Монда, балам, монда, курыкма, улым. Улым, улым, тынычлан. Нәрсә булды, улым? Нәрсә булды, улым? Тынычлан. Әйдә, сулыйбыз. Сулыйбыз. Әйдә. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты. Булды, тынычлан. Тынычлан. Ут бетте дип дөнья бетмәде бит әле, улым. Тормыш дәвам итә. Әни, анда куркыныч җаннар. Алар усак, явыз. Монда бездән башка беркем дә юк. Ә син аны каян беләсең? Күрәм, балам, күрәм. Ничек, әни? Монда караңгы бит. Ә мин күңелем белән күрәм. Ә күңел белән әллә нинди караңгылыктан да якты нур, явызлардан да яхшылык күреп була. Бу дөньяда бар кеше дә начар гына булып бетә алмый. Аның яхшы яклары да күп. Күрә белергә генә кирәк. Әни, ә дөньяда бернинди начарлык эшләмәгән кеше бармы? Дүрт аяклы ат табына, диләр бабайлар. Ялгышмаган кеше юктыр. Бар, әнием. Һәм мин аның кем икәнен дә беләм. Кем? Син, әни, син. Син минем героем. Рәхмәт сиңа. Фәнис әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә. Гомумән, татар телендә сәламәтлеге чикле булган балалар өчен мондый проектлар юк. Бу проектны ничек итеп башлап җибәрдегез, аның идеясе гомумән ничек килде? Микрофон. Чыннан да, татар телендә мондый студияләр юк шикелле. Каядыр бардадыр инде ул, без генә белмибез микән. Менә спектакльләр карыйбыз, төрле җиргә йөрибез инде. Һәм шушындый талантлы балаларны күреп, күптән йөрде ул уй. Бер-ике ел йөрде андый уй. Һәм шул сөйләшүләрдән соң менә Альбина Фәритовна белән без тоже теге таныш кешеләр идек, ләкин бу темага сөйләшкән юк иде. Шуннан ничектер бер утырган вакытта шул шулай сөйләшеп киттек тә, безнең яктан инде сәхнә бар, безнең яктан укытучылар бар, сәхнә теле укытучылары анда, режиссер, менә Зөфәр абый безнең. Андый һәм икенче яктан Во благо вместе фонды, алар эшлиләр күбрәк балалар белән. Шуңа күрә ничектер теге дусларча әйтеп әйткәндә, бездән сәхнә, сездән балалар дигән шикелле әйтеп куйдык та, менә шулай итеп башланып китте. Әле минем хәтердә беренче тапкыр минем башыма иң беренче булып кемне укытучы итеп куярга дигәндә Зөфәр абый килеп. Ул менә сразу ул аны теге бүтәнчә әйтеп тә булмый. Күз алдында, белмим. Зөфәр абый белән без инде күптән беренче көннәрдән бирле бөтен нинди генә юбилей булсын ул, нинди генә берәр нинди мероприятиеләр булсын, балалар белән эшләү булсынмы, гел аның кулында бөтенесе. Ул эшләп килде. Шуңа күрә бүтән теге янына куярга, икенче кеше итеп куярга минем башымда да юк иде. Һәм әле шунысы кызык, Зөфәр абый белән күрешеп сөйләшкәч, теге иң беренче юк, юктыр, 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 андый нәрсәгә алынмам диде. Башта. Аннан соң инде менә Хәзерге вакытта бер кереп киткәннән соң мин аларны карап торам. Репетицияләр вакытында, очрашкан вакытта, мондый гына вакытлар булсын, алар бер семья кебек. Менә әти белән бала кебек сөйләшәләр, сөйләшкәндә дә. Бер семья. Ул, дөресен әйткәндә, әгәр дә әле менә мондый гына труппа булса, андый ук якынлык булмас та иде. Ә монда менә чын-чынлап алар үзләренә йөрәкләрен ачып, җаннарын ачып, бер телдә, бер җанда шулай сөйләшеп, төрле спектакльләр куялар. Вакыт аралыгы ягыннан кайчан башланды бу спектакльләр? Бу инде ничәнчесе? 5 ел безнең менә. 5 ел. Ләкин 5 ел ул бик тиз узып та китте бер яктан караганда, ләкин икенче яктан караганда шушы ук менә ул вакытта килгән балалар дип әйтик инде, хәзер балалы абыйлар, апалар булып үсеп җиттеләр. Безнең күз алдында үстеләр дип әйтик инде. Шуңа күрә генә безгә сизелми ул аларның үскәннәре. Ә менә кырыйдан карап торган кешегә, менә фотоларны карасаң, анда кечкенә-кечкенә балалар хәзер инде бик олы-олы кешеләр, егетләр, кызлар. Тормыш бара. Менә Альбина Фәритовна безгә тагы табып китереп тора балаларны. Теләкләре булган балалар күп, ләкин бөтенесе дә катнаша гына алмый. Рәхмәт сезгә, Альбина Фаридовна, передаем слово вам. То есть вы занимаетесь и организационной работой, что касается найти этих деток, привести и так далее. Вот расскажите, пожалуйста, какие особенности, какие сложности, возможно, есть в этой работе у вас. Микрофончик. Самая большая сложность, как оказалось, показывает практика. И в практике мы это столкнулись с тем, что не все родители могут возить детей. Во-первых, все-таки выходной день, единственный выходной для некоторых родителей. Потом есть все-таки другие дети в семье, поэтому как бы кто-то выделяет больше этому времени, кто-то все-таки не может. Где-то вопрос транспорта все-таки тоже стоит. Поэтому вот основная сложность у нас состоит в этом, потому что были желающие даже и с районов, которые хотели приезжать, пытались даже заниматься, да, некоторые ребята приезжали, но все-таки вопрос времени в дороге как бы сделал свое дело. Вот это вот самая основная у нас как бы проблема в том, что тяжело некоторым родителям возить. На сегодняшний день сколько детей вот активно ежедневно, ну, на постоянной основе занимаются все-таки? Сегодня 15 детей 15 у нас, да. А желающих? Ну, желающих было в разы больше, да. Прям интересны были дети некоторые, прям, да, такие активные. Они же еще общаются между собой по соцсетям, поэтому они видят, они фотографии видят, они видео видят. Может, и они хотят выступить, но ну, не у всех получается. Да. Технически, так скажем. Еще у нас есть одна проблема, тоже можно будет, да, озвучить? Вообще изначально, вот когда мы уже рождали этот проект с Фанисом Наильевичем, у нас было очень большое желание, на самом деле, не просто детей как бы творчески, чтобы они проявлялись, да, а все-таки мы шли к цели такой, чтобы дети все-таки со временем зарабатывали. И сейчас мы немножко столкнулись с тем, что в связи с тем, что все-таки здесь особенные дети, и мы не можем продавать билеты. И в связи с этим получается, что максимум, что мы можем сейчас сделать, это собирать деньги на благотворительные ящики. А почему нельзя продавать билеты? А по закону запрещено брать деньги там, где участвуют особенно дети. Вот, поэтому вот у нас тоже эта проблема. Ну, я думаю, что со временем, возможно, какие-то ходы-выходы мы найдем все-таки. Вот. Ну да. Благодарные, благородные зрители, наверное, придут. Да, но как бы там ни было, мы все равно стараемся детей не обижать и подарками, и вниманием, и выездами. Все, что вот они, в принципе, вот последнее время, они прям очень активные в этом плане, молодцы. То есть их идеи, их активность мы всегда поддерживаем. Они уже сейчас созрели как раз на эти выезды, это было их желание, и мы обязательно, конечно, в этом стараемся участвовать. Вот. Да, вот последний раз выезжали в Чистополь, дом престарелых. Но это встреча, это, если посмотреть вот, по видео и по фотографиям, у сотрудников, у тех, кто там живет, так скажем, у них слезы на глазах, они вот родные души. Были пожилые люди, которые сказали, что они впервые вообще в театре. Представляете? Да, и сказали. Микрофон. Микрофон. Я просто давал там. Әйттеләр, до этого из выступлений уходили, а никто, говорит, не уходил. Директор говорит. Никто не ушел, все до конца смотрели. Альбина Фаритовна, у меня еще такой вопрос. Ну, как правило, мамы вот таких деток, они бывают подвержены очень эмоциональному выгоранию. Наверняка вот этот проект еще способствует тому, чтобы и мамы, так скажем, увидели, что вот их дети уже не просто занимаются где-то, а прям на большой сцене, полноценно, как артисты выступают. Вот какой-то фидбэк, обратная связь от Относительно эмоционального выгорания мам у нас сейчас вообще готовится большое новое направление у нашей группы «Во благо вместе». Сейчас мы прям полностью погружены в это. Мы проехали сейчас очень много городов по России, много фондов мы познакомились, вот, касающиеся в этом направлении. И сейчас даже вот в этой студии мы потихоньку идем тоже к тому, чтобы все-таки немножко разгружать мам. Опять же, мы вот пришли с этим предложением к руководителям студии, и они нас поддержали, и они как бы эмоционально тоже поняли, насколько это важно для мам, потому что, и опять та же проблема того, что возить там одного особенного ребенка, да, тут, по крайней мере, можно привести там в семье 2-3 детей, и даже те там час-два, там сколько они времени репетируют, хотя бы даже мама там, я не знаю, сходит, погуляет в парке, да, потому что у нас даже элементарно был такой запрос от мамы особенной, что она не может оставить своего ребенка никому, никто не готов оставаться, да, а она бы хотела просто сходить в парк листиком пошуршать. Вот я как мама 3 детей, мне это очень зашло, и как бы я ее вот просто понимаю, да, тут мама особенная еще к тому же. Поэтому вот в этом плане мы тоже сейчас потихоньку будем работать. Раньше, если у нас приходили только именно все-таки дети с особенностями, а сейчас будем уже рассматривать возможность заниматься, чтобы в семье, там, с братьями, сестрами приходили заниматься. Многодетные мамы есть, которые вот не могут оставить ребенка. Ну нет, ну у нас вот в театре еще работает студия, есть молодые мамы, если некому оставить ребенка, ну там от 6 лет уже, они могут оставить у нас на время просмотра спектакля, у нас есть зона детская, и там они будут разные поделки делать, рисовать, смотреть мультфильмы, на татарском языке мультфильмы есть. Такое обучение могут пройти, а родители смотрят спектакль вечером. Спасибо большое. Зөфәр абый, сүзне сезгә тапшырабыз. Мондый балалар белән эшләү үзенчәлекләре бик күптер. Бәлки менә дәресләрне оештыру ягыннан һәм авторларны ничек табасыз, чөнки әсәрне сәхнәләштерү өчен аның бит менә нинди булса адаптация узамы, сценарий язгандамы, ниндидер гомумән андый авторлар бармы, алар күпме һәм татар телендә? Алар бардыр инде, ләкин мин беренче тапкыр бермә-бер күзгә ул балалар белән Фәнис Наилевич мине шунда ыргыткач, бик каты карышканнан соң карышуымны җиңеп, үземне үзем җиңеп, бу минем өчен, үзем өчен дә бик зур җиңү булды. Моңа алынуым беренчедән, чөнки без андый балалар яныннан узганда Ходаем күрсәтмәсен, балаларыбызга насыйп итмәсен дип үтеп китәбез. Дирек ул якка карамаска тырышыбрак. Инде бергә-бер күзгә калып очрашып, непосредственно шулар белән эшли башлагач, әлбәттә, мин язмышыма да рәхмәтлемен, рәхмәт миңа ышанып тапшырган җитәкчеләргә дә рәхмәтлемен. Минем тормышым да үзгәрде, дөньяга карашым да үзгәрде, дөнья фәлсәфәм дә үзгәрде. Беренчедән, икенчедән, беренче башта һәр бер театр мәктәбендәге шикелле, инде мин шулай дип аңладым, что бу балалар театр белән шөгыльләнергә тиеш дигән фикер ятты инде миндә. Анда башка төрле тәрбия минем тарафтан бирелергә мөмкин дә түгел, чөнки минем педагог белемем дә юк, психологик белемем дә юк, психолог та түгел, педагог та, тем более авыру балалар белән эшли торган эш күз акаерлык эше бу минем өчен. Шуңа мине иң беренче шул куркытты. Мин болар белән ничек сөйләшим? Мин боларга ничек мөрәҗәгать итим? Җылый башласалар нишләтим? Менә шулай алар мине яшәргә өйрәттеләр. Шуңа күрә аларның мөмкинлекләреннән чыгып, театр мәктәпләрендә беренче курста инде хайваннарны нитәләр, чөнки күзәтү ул инде теге воображениене, күзаллауны арттыра. Шуңа хайваннарны өйрәндек тә, шуннан соң мин Тукайның Бала белән күбәләк шигыре бар. Анда теге Мәй Тукайның шигырьләрендә шундый диалог белән эшли торган ниләр бар иде. Сөйләшә торганнарын хәрәкәтләр генә ясап, бездә бер дауны кыз бар, принцесса Лизабыз. Аның кушаматы принцесса инде. Ул да хәзер үсеп җитте инде, бәләкәй генә. Хәзер королева булды. Рус балалары әле татарчага өйрәнделәр бит әле. Әйе, рус балалары татарча да 4 еллык шигырьне дә ятладылар. Менә шуннан башланган эш. Аннан соң инде менә Анил килеп кушылды. Анилнең әнисе Анилгә багышлап шигырь язган иде. Шул әниләр бәйрәменә әзерли башлагачтан ишек алдында дуслык турында барысы да китте. Шул аның аны да кертеп, үземә шушы балаларның мөмкинлекләреннән чыгып, шул балалар нәрсә эшли беләләр дән чыгып, шулай итеп сценарийларны үзем яздым. Аннан соң өченче эшебез инде тылсымлы телевизор. Ул телевизор Анил, менә безнең Анилебез пародист та ул, Салаватны да пародировать итә, җырлый. Аннан соң кем әле ул, Галим Айдар Галимов. Айдар Галимовны да нитә. Шуңа күрә телевизор алдында бусы театр көненә багышланган иде. Театр көненә багышланган, шул да үзеннән үзе чыкты. Чакырган кунакларыбыз килмәде дип инде Айдарны чакырган идек студиягә дип, телевизор алдында утырып, и шуннан соң анда тамашачы булып, менә сез ди телевизор каршында утырган, сез әйдәгез беренче Алиаскар Камалның беренче театрыннан өзек уйныйбыз дип шулай башланып китте дә, аннан соң шуңа кушылды икенче пәрдәсендә Сүнгән йолдызлар, чөнки арбада утыра торган, коляскада утыра торган егетебез нидән Теләчәдән килеп йөри. Әнисеннән рөхсәт сорадым инде, чөнки ул ни бөкре мәгъдүм. Аның шуңа аны биреп, шулай итеп Сүнгән йолдызларда классик әсәргә мөрәҗәгать итеп, шулай итеп тагын бер тылсымлы тартма дигән спектакль туды. Һәм инде өченчесе, бу балалар бит инде өйдә генә утыралар, телефон аша гына дуслар белән аралашалар. Шул идея туды да, якташым, безнең артистыбыз Илфак Хафизовка мөрәҗәгать итеп, шулай сөйләшә-сөйләшә, һәрберсен белән аны таныштырып, һәм инде менә Миһербанлык дигән спектакль туды. Узган сезонда премьерасы булды. Шуны чыгардык. 4 көнне безнең әле үзебездә булачак. Әйе, режиссерыбыз һәм директорыбыз рөхсәт итте инде. Айга бер тапкыр булмаса да, театрның теге репертуар кәгазенә кертеп, шуны уйнарга. Алар өчен дә рәхмәт. 4 көнне Фәнис Наилович әйтмешли, 12-се сәгать 12-дә безнең Миһербанлык спектаклебезнең премьерасы. Премьерасы булачак, чираттагы премьерасы булачак. Анда инде әниләребез дә катнашты. Аңа хәтле дә әниләрне катнаштыра идек инде. Менә шул. Бик зур рәхмәт. Анель, син ничә яшьтән гомумән шөгыльләнәсең? Без сине менә хәзер яңа гына видеода да күрдек. Гомумән, театрда, сәхнәдә дип әйтик, мин 7 яшьтән. Ә сиңа хәзер ничә яшь? Миңа хәзер 16 яшь. Мин 8-7 яшьтән мәктәптә шөгыльләндем театр белән, һәм инде 2017 елда Могҗиза студиясен ачтылар. Мин шунда килдем. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, 4 спектаклем бар. Классик әсәрләрдә, Зөфәр абый әйтмешли, һәм хыялым тормышка ашты, подростковый современный әсәрләрдә уйнадык. Шуңа күрә тырышсаң, алга барсаң, тормыш, хыяллар тормышка аша икән. Менә Зөфәр абый яңа гына әйтеп китте, син пародия остасы да икәнсең. Хәзер шул ук мисал өчен Салаватка пародияне күрсәтә аласыңмы? Алам. Ни, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле конференция кунаклары, 4 декабрь көнне сәгать 12-дә Миһербанлык премьерасы була. Сезне көтәбез. Күзлек тә киертеп куйсаң әле бит. Искиткеч. Һәр Айдар Галимовның да ишетәсе килә, чын дөресен генә әйткәндә. Бар тамашачылар, дуслар, кызыл розалар, киттек бергә, бер куплетны. Рөхсәт бирсәгез, җырлап бирәм. Күптән түгел булып киткән идең, Хуш исле аллы гөлле кызыл розалар. Яратам дип әйтсәң дә беләм, Сөю билгеләре бит алар, Сөю билгеләре бит алар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, кайнар хисләре. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, хушлы исләре. Тик озакка җитсен мәхәббәтең, Сулмасыннар бәхет гөлләре, Сулмасыннар бәхет гөлләре. Монда алкышлар, әйе. Рәхмәт. Әле тамакларны яздырмыйча, моны профессиональ җырчылар да җырламый. Әйе шул. Алай. Ә монда Салаватны да шундук Айдар Галимовны да күрсәтү миңа калса бу чыннан да инде зур осталык билгесе. Анель, бик зур рәхмәт яусын сиңа. Син менә шушы яңа спектакльдә нинди роль башкарасың? Мин Миһербанлык спектаклендә үз-үземне уйныйм. Чөнки минем образым белән ошаган һәм ошамаган әйберләр дә бар. Минем образым шундый чир белән авырта, ничек дип әйтим, ну, караңгыдан курка. Ә минем, ну, чын тормышта андый куркылык юк. Фобия, әйе. Мин бик шат, хәзер 21 гасырда шундый проблема раскрываться итә. Яшүсмерләр телефоннарда утырып, үзенең дуслыкларын оныталар. Һәм тамашачыга һәм яшүсмерләр балаларга күзләрен ачу ул бик мөһим, әйе. Вот. Ә бу әсәрнең авторы кем соң? Бу Илфак Хафизов. Илфак Хафизов язган, димәк. Шәп, искиткеч. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Шәһри Казан. Хәерле көн, Шәһри Казаннан Дания Нәгыйм булам. Менә бу студиягә килгәндә балалар үзләре ишетеп, үзләре теләк белдереп киләләрме, яисә әти-әниләре башта алып килеп карап, аннан соң инде ошатып йөриләрме? Һәм аннары Миһербанлык спектакленең төп максат дигәнсез, сәламәтлеге чикле балаларның иҗади мөмкинлекләре чиксез булуын күрсәтү. Тагын, мәсәлән, бармы шундый максат, мәсәлән, башка балаларга дагын, сәламәтлекләре чикле булган балаларга дагын шушы үрнәкне күрсәтеп, аларны да рухландырып җибәрү дигән максат куясызмы? Һәм тамашачылар арасында кемнәр күбрәк булыр икән, менә шул сау сәламәт кешеләрме, яисә инде шушы спектакльне карарга килгән, менә шуннан рухланып китер өчен килүчеләр булыр микән? Рәхмәт. Беренчедән, балаларны мин әйтеп узган идем инде. Во благо вместе дигән фонд, менә гомумән Альбина Фәритовна, алар күбрәк эшләгән иде һәм алар күбрәк алып киләләр. Алар белеп торалар инде, аналары белән сөйләшенгән була. Нинди бала, нинди теләге бар аның. Шуңа күрә алар аны беренче теге кастингны алар уздырган була инде, аннан соң безгә киләләр, алып киләләр. Инде аларның килеп йөрү вакытларын булдыра алалармы, юкмы? Андый сорауларга инде безнең теге финансовый сораулар, бөтенесе безнең күбрәк во благо өстендә кала. Алар булышалар. Алар, әгәр дә инде бу фонд булмаган булса, әгәр дә Альбина булмаган булса, монда теге артык җәелеп тә китә алмаган булыр идек. Чөнки һәр эшләнгән эшнең өстендә тора финансовый проблемалар. Һәм тагы бер соравыгыз, кемнәр килер? Мин уйлыйм, монда һәм менә бу безнең спектакльнең теге идеясы да һәм нинди нинди теләкләре бар дигән шикелле. Бу балаларны, менә бу хәзерге вакыттагы шушы авыру балалар дип әйтик инде, аларның булдырганлыкларын күрсәтеп, аларның менә сәхнәдә дә уйный алалар, һәм килеп тә йөри алалар, һәм аналарыннан башка, опекуннарыннан башка да алар үзләре дә эшли алалар дигән не күрсәтү, ул үзе бик зур әйбер, чөнки башка балалар, инде өметләрен өзгән балалар, менә аларны күреп, нишләп без дә булдыра алмыйбыз дип, алар да тартылачак һәм аларның күңелләрендә өмет уяначак. Алар нәрсә булса да эшли башлаячаклар. Чөнки менә шушы Миһербанлык спектаклендәге кебек һәм Могҗиза студиясендәге кебек балаларның эшләгәннәрен күрәләр һәм булдыра алуларын күрәләр. Һәм яхшы иттереп булдыра алуларын күрәләр әле. Шуңа күрә бу олыларга да, бу балаларга да теге беренче адымнарын ясау өчен һәм күңелләрендә шундый очкын кабызу өчен бик кирәк әйбер. Мне вот хочется сказать, что изначально студия родилась для особенных детей все-таки, да? На сегодняшний день мы все-таки приходим к тому, что добавляем братьев, сестер, да, особенных детей. И хочу сказать, что время, конечно, покажет, что будет завтра, как мы будем развиваться, но как бы там ни было, душа этой студии Харис Абый, и как наш главнокомандующий все-таки по результатам нам команду какую даст, мы, может быть, и обычных детей начнем приглашать, потому что на самом деле вся основная работа на нем, и он действительно душа этой студии, и всего себя этому отдает, и я думаю, что если будут прекрасные результаты, то почему нет? В принципе, мы как бы не рассматриваем варианта того, что там будут какие-то ограничения только вот там с особенными детьми. Да. Правильно, не будет разделения, и дети увидят, что вот на одной сцене они работают, играют вместе, все дети вместе, не надо разделять. Алга шундый хыял килеп туды, Фәнис Наилевич инде аны этәрде. Бер классик әсәр кирәк, классик әсәр кирәк дигәчтен, бик озак уйлап йөргәннән соң Экзюпериның Разил Вәлиев тәрҗемә иткән Бәләкәй принц, Маленький принц ка алырга уйлап йөрдем дә, балаларга да әйткәч, Маленький принц, маленький, әйтәм, сез инде һәм Маленький принц түгел, сез хәзер большой принцлар. Сезне, сез хәзер олы кешеләр уйныйсыз дип, Маленький принц, Бәләкәй принцның кирәк булуы туды. Менә шуннан соң инде бер безгә йөри торган Эльвина энесен алып килгән иде. Менә шуңа өмет баглап торам әле. Аллага тапшырып, ни өчен Бәләкәй принц? Шунда аның төлке тарафыннан Бәләкәй принц үзенең планетасыннан җиргә төшкәч, төлке белән очраша. Төлке белән очраша да, анда төлке аңа әйтә, ияләштерү, приручить дигән сүз инде. Ты мне приручи, ди төлке әйтә Маленький принцка. А это как? Менә мин бүген читтә утырам, икенче көн якынрак килеп утырамын. Һәм син аңа бер-беребезгә ышанычыбыз артыр. Монда сүзләр кирәкми, монда күз карашы да җитә, ди. Син, мин синең иртәгә шушы вакытта киләсеңне белеп, бер сәгать алданрак килеп утырырмын. Һәм сине көтәрмен. Син минем уемда булырсың. Мин сине көтәрмен. Һәм мин икенче, өченче көнне сиңа тагын да якынрак килермен, дип шундый уй сала. Һәм без, мы ответственны за прирученных дигән ни бар. Без үзебезгә ияләшкән кешеләр өчен җаваплылык, җаваплы дигән фикер менә бу студияга да һәм гомумән кешелек дөньясына бик туры килә торган фәлсәфи югары мәгънәгә ия торган җөмлә булу сәбәпле үземә дә бик ошады һәм менә шуңа Тотынырга исәпләп йөрибез, Аллага тапшырып, нәрсә барып чыгар. Бик зур эш тора алдабызда. Бу теге классикага дигән әйбер ул үзебездә генә түгел, ә киңрәк киңлекләргә чыгу. Чөнки әйе, дөнья күләм, без инде Россия күләмендә катнаштык фестивальләргә, безнең инде җиңүләребез дә бар, әлхәмдүлилләһи шөкер. Акчалата премияләр дә бирделәр безгә. Һәм инде Россия депутатларының рәхмәт хатына да лаек булдык без. Урыннар да алынды. Урыннар да алынды. Инде шуңа күрә киңрәк мәйданга, Россия күләменә чыгарга безнең тулы хакыбыз бар дип. Дөнья күләмгә чыгарга, әйе. Шуңа күрә дөнья күләм танылган Экзюперига алынырга хыялланып торабыз. Аллаһ бирсә, киләчәктә планнар зур. Аллаһ Тәгалә сәламәтлегебезне бирсен балаларга, шулай ук сәламәтлек бирсен һәм бигрәк тә аларның әти-әниләренә. Мин аларга сокланып туя алмыйм. 24 сәгать бит алар алар белән бергә-бер күз карашында. Менә 19 яшь Айдар Айратыбызга Теләчәдән килеп йөри торган. Әнисе бәләкәй генә. Менә кош баласын күтәргән шикелле. Картаям ахырсы, күңелем дә тула башлады. Менә күтәреп йөри баланы. Ничек сокланмыйсың ул кешеләргә? Алар безгә яшәү үрнәге бирәләр. Әле карап торасың да, кемгәдер ниндидер байлыклар җитми. Әйе, кемгә ниндидер байлыкка җитми, аңа шушы баласын. Берничә минутка үз баласы белән шөгыльләнүе, аларның йөзләрендә очкын кабызу, әлхәмдүлилләһи шөкер, ул бу зур саваплы эштә, җаваплы эштә. Һәм ул безнең Ходай Тәгалә армаска, алардан ваз кичмәскә насыйп итсен инде, берүк туймаска насыйп итсен. Мин шуннан шул хәтле куркам. Уф, дип әйтерлек дәрәҗәгә. Һәм минем бик бәхетлемен, бер үзем генә эшләгәндә Фәнис Наилевичка гел әйтә килдем инде, менә бит кыз балалар да бар. Шулай ук сәламәтлек шикле кыз балаларга бит туалетка барасы килсә, нитсә, миңа әйтәм, бер хатын кыз да кирәк иде. Һәм менә Гөлназ Науматова алынды. Ул бүгенге көндә сәхнә телен алып бара студиябездә. Шул хәтле рәхмәтлемен. Аннан соң безгә Салават килеп кушылды, Хәбибуллин. Алар икесе дә шундый, алар икесе дә менә шул балаларга мин карап торам, алар шул хәтле яратып, шул хәтле рәхәт итеп эшлиләр. Шуңа күрә Салаватка да, Гөлназга да бик рәхмәтлемен. Һәм алар чын мәгънәсендә чын менә шушы балалар белән эшли торган укытучылар. Гомумән, безнең студия бик яхшы кешеләрдән җыйналды. Миһербанлы кешеләрдән җыйналды. Туймыйча, шушыннан чыкканмыйча дип дөрес әйтмимдер бәлкем, фикеремне дөрес аңлагыз. Адәм баласы бит менә аларның әти-әниләре шулар кендеге белән береккәннәр аларга. Алар аларсыз бер-берсез була алмыйлар. Безгә дә менә алынганбыз икән, менә шушылай беребездән башка әле акылыбызда чагында, сәламәтлек бар чагында алар белән эшләргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Сабырлыкмы инде ул? Бу бит әле үрнәк, безнең авырмаган кешеләргә дә үрнәк, башка семьяларга үрнәк. Юк кына әйбердән дә тавыш белән, ни белән йөрмәскә. Менә нинди кайгылар килгәндә, башка нинди авырлыклар килгәндә дә менә шулай итеп яшәргә була икән күрсәтү. Бу безнең зур сәхнәдән, дөресен генә әйткәндә, бөтен дөньяга кычкыруыбыз. Нәкъ шулай. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз? Әйе, рәхим итеп. Исәнмесез, Ялкын журналы. Анель, соравым сиңа. Синең нинди хыялың бар һәм киләчәктә бәлки син кинода төшергә теләгең бардыр? Шул турыда. Гынамы соң? Театрдан килгәндә минем бер дип әйтик, опытым булды инде. Мин Тинчурин театрындагы Хай Вахитның Кияүләр спектаклен үземчә язып, киредән үзебезнең мәктәптә, театрда куйдык. Һәм инде шул минем гомумән Тинчурин театрында бик күп спектакльләр бар. Иң яратканнарның берсе ул Ак тәүбә, кара тәүбә дигән спектакль. Һәм белмим, булып чыгар микән, чыкмас микән, шул спектакльне үзебезнең Могҗиза студиябез белән сәхнәгә күтәрәсем килә. Ә кино дигәндә, әйе, кинода да үземне мөмкин булса сынап карыйсым килә. Үз мәктәпләрендә Анель режиссерлык вазифасын да башкара. Һәм инде бик зур теләге артист булу. Татарстанда театр училищесына керергә дә теләге бик зур, ләкин училищеда андый мөмкинлекләр юк. Ул аерым булырга тиеш, аның аны бит әнисе гел озатып йөри алмый. Анда менү баскычлар, пандуслар булырга тиеш һәм ул мондый балалар белән әгәр дә керә икән театр училищесына, ул сәхнә хәрәкәтләре, биюләр барысын да үтәргә тиеш. Ләкин мөмкинлекләр чикләгән балаларга ул балалар белән бергә уку мөмкинлеге юк. Без белеп Мәскәүдә бар икән, шул театрда бар икән, ул шунда профессиональ эшли торган һәм шуның каршында бар икән. Һәм менә күптән түгел генә шундый яңалык мәдәният институты, мәдәният һәм сәнгать институтын кысаларында да шундый балалар белән курс ачырга ниятләп торалар дигән бер фикер алга сөрелде. Бүгенге көндә ул анда әзерләү курсларына йөри, димә, Анил? Әйе. Башлаган. Әле 10 белән 11 укыйсы бар. 2 ел. Менә шулай өметләнеп торабыз. Бик зур хыял инде аның артист булу хыялы. Артист булмаса, бәлкем киләчәктә әле бер көнне сөйләшеп утырабыз. Нигә баргачтын да сөйләштек. Ижауга гастрольгә барган идек. Кем белә, дөнья. Көннәрдән бер көнне Анель режиссер курсын бетереп, Тинчурин театрында безгә спектакль куймас дип. Бирсен Ходай. Өмет яшәтә кешене. Амин, шулай булсын. Амин дигән җиренә туры килсен, әйе, Альбина. Вот хочется добавить вот относительно вот того вопроса, что вот Харис абый әйтеп үтте, когда мы узнали, что некоторые ребята хотят поступать в театральное училище, для нас это был такой бальзам на душу. Мы понимали, что мы движемся в правильном направлении, и то, что все это мы делаем, все не зря. Было очень приятно слышать, что вот такие результаты есть. Даже если из всех один поступит, это будет шикарный результат. Карина дигән кызыбыз театральный училищега йөрүче. Карина исемле кызыбыз Кайданова тоже шулай ук йөри театральный училищега өстәмә дәресләр алып. Без белгәне генә бит әле, менә күргәне генә андый теләкле дибез. Ә аларга карап күпмесе әле өйләрендә бит шундый теләк белән яшиләр. Хыялланып. Хыялланалар. Тагын сораулар булса, рәхим итеп. Әйе. Минем тагын бер соравым туды. Менә монда пресс-релизда язылган Даун синдромы һәм ДЦП диагнозлары булган балаларны алабыз дигәнсез, ә башка төр диагнозлар булса, аларны, димәк, кабул итмисез булып чыгамы? Нет, на самом деле мы не разграничиваем по поводу диагнозов. Если у ребенка есть желание заниматься, то он занимается. Потому что есть не только физические, есть ведь еще умственные как бы ограничения. Да, у нас дети такие есть, которые прекрасно занимаются, прекрасные результаты, поэтому ограничений каких-то нет. Просто на данный момент у нас получается диагноз ДЦП и синдром Дауна. Вот пока. Если придут другие дети, то как бы мы... Анысы менә дәрес вакытында дөресен әйтергә кирәк, безнең ул Лизабыз күптән йөри, Даун белән авырый кояш баласы. Менә дәрес вакытларында ул тыныч кына утыра алмый. Әлбәттә, ул комачаулый башка балаларга. Шуңа күрә я аны берең үзе белән аерым гына шөгыльләнергә кирәк. Но спектакльдә мин аны катнаштырам. Менә бу миһербанлыкта ул Мәсхүдә Шәмсетдиновның Кар өстендә күбәләк дигән бию белән башлый. Тоже ялгызлык, бөтен галәмдә ялгыз гына менә бала. Идеяга тыгылган бу миһербанлык спектаклендә идеяга тыгылган ул бию башкара. Концертларыбызда ул һәрвакыт бии, безнең бөтен спектакльләрдә катнашты ул, бию белән катнаша ул, театр мода да шөгыльләнә инде. Тэквондо белән дә шөгыльләнә ахрысы бала. Но уйларга кирәк, әгәр дә без театр студия икән, без алабыз әлбәттә, ләкин аның менә шул акыл тыңлавы, кушылып утыру дәрестә, кәефе төштә җыларга тотына ул, менә шулай шундый комачаулаган вакытлары да бар. Ну, һәрберсен карарга кирәк инде, карарга кирәк. Һәрберсе белән аерым эшләү кирәк инде анда. Һәрберсе бер аерым. Кемдер озак була сәхнәдә, кемдер ул чыгып кына керергә может, менә һәрберсенең үзенең дәрәҗәсе ничек була. Менә әле соңга килде 2 дәрес кенә яңа малай Азамат. 6 яшьлек ди, коляскада утыра, шундый тере бала, шундый җавап бирә, шундый ихласлык белән нити үти бөтен күнегүләрне. Яңа килгән бала. Менә шулай үзләре тартылгач, үзләрен иткәч, әлбәттә алабыз инде. Ләкин киләчәктә даунлы балалар белән отдельный шөгыльләнү булыр микән инде, әйтә алмыйм. Моны киләчәк Бу менә реальность дөреслеге шушы. Алар бар иде, бик теле әйбәт балада йөри башлаган, яңадан үзеннән үзе тагын төшеп калды, ул шикләнде. Алар берничә иде башта. Бик зур рәхмәт. Димәк, 4 декабрь көне көндезге сәгать 12-дә Кәрим Тинчурин исемендәге театрында Миһербанлык исемле спектакльне карамый калмагыз. Монда барлык әти-әниләрне дә чакырабыз, балалары белән бергәләшеп килеп карарга һәм күпмедер дәрәҗәдә дөньяны яңадан яратырга өйрәнергә менә дигән мөмкинлектер бу дип уйлыйм. Бер генә сүз тагы, менә күп кеше инде ничек кенә яхшылык эшлим икән дип йөридер, может, күңелендә бардыр кешенең. Менә шушы вакытта, менә шушы спектакльгә килеп, үзләренең өлешләрен кертеп калдырсалар, бу бит нәкъ мәчеткә барып сәдака биргән кебек. Ул аларга, балаларга китә. Берсе дә бездә театрда да калмый аның, ул балалар өчен һәрберсе. Шуңа күрә нинди ярдәм итә алалар, күңелләрендә калмасын, килеп спектакльләрен карасыннар һәм үзләреннән өлешчә булышлык кертсәләр дә була. Хәерле имин көннәр телибез һәм 4 декабрьдә күрешкәнчә кадәр. 4 декабрь, гафу. 4 декабрьдә. 14 дип ишеткәнсең бит. Бик зур рәхмәт. 4 диде. Да.